Qarşı alubuzga biz bek şart. Yara indi näse aldap turam indi şayardan bizning yaratgan Şayan TV kanalındagı uyumaq tapşırığını başlap da jiberәбез. Аның алып барышса мен Фирузе. Бүген без сезнең белән 2нче турга, 3нче турга, 4нче турга нәтиҗә ясауны башлыйбыз. 2нче турда барлык тапшыруларда да уеннар бер төрле иде. Әйдәгез әле искә төшереп китик. 1нче тур. Катнашучыларыбызның максаты 2 минут эчендә тупны кәрҗингә күбрәк итеп салырга иде. 1, 2, 3, башлыйбыз. Икенче уенда катнашучыларыбызның максаты бассейнда төрле поролоннар, мендәрләр белән тулган бассейныбыздан бер төрле мендәрләрне эзләп табырга һәм инде аларны яр кырыена алып чыгып куеп, безнең махсус пазлыбызны җыярга иде. Әлбәттә, бу вакытка иде. Менә шулай. 3, 2, 1 киттек. Әйдә. Булды, вакытны туктатын. Афәрин, кил монда, биргә бас. Өченче уенда безнең катнашучылар үзләрен үрмәкүч кеше төсле итеп хис итә алдылар. Чөнки алар диварга менеп, менә шушындый Шаян ТВның серле капчыгыннан бер төрле төсле шарларны алып төшергә тиешләр иде. Ләкин кайбер вакытта алар онытылып китеп, кагыйдәләрне бутап, башка төрле фигураларында тартып чыгардылар. Афәрин, бир бишне. Дүртенче уен безнең эстафета булды һәм командалар барысы бергә шулай өскә менәләр дә китәләр. Мин аларны астан карап күзәтеп тордым. Катнашучылар биремнәрне сайлап алмадылар, дөресрәге сайлап алдылар. Ләкин инде алар без биргән биремнәрне генә үзләренә сайлап алдылар. Караусыз, ничә тапкыр сайлап алдылар дидем. 3 тапкыр бугай. Әйе, безнең уеннарыбызда 3 булды. Әйдә, сайла. Нәрсә язылган анда? Шар кабарту. Шар кабарту. Өскә күтәрмәде ул шарны. Ул күтәрмәде өскә шарны. Булды. Рәсем ясарга кирәк булачак. Аскарак
Һәм булды. Тагын бер. Вакытны туктаттым. Баскетбол. Баскетбол. Өйрәтегез аңа ничек ыргытырга кирәк? Ул бит берни дә күрми. Аха, Фәрит бер тапкыр керде. Нәрсә дилгән? Крестики, нолики. Команда ипләп кенә керен генә әйтә. Кайда куярга икәнне безнең килеп чыкмады. Сукыр тышкан. Сукыр тышкан. Булды, вакытны туктатып та куйдым. Су ташу. Су ташу дигән аңлашылды. Ну мин тартам бит. Мен сезгә хәзер 4нче турда безнең нинди уеннар булганны әйтеп күрсәтәчәкмен. Мәсәлән, беренче Лити, лягушка, бака төсле сикерү. Белмим, нәрсә була икән бу. Ләкин безнең уймак тапшыруында 4нче турда бик кызыклы уеннар булды. Әйдәгез әле бергәләп карап китик, нинди уеннар булды соң? 1, 2, 3 китте. Haydi. Все, тизрәк. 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 10, 11, 12, 13, 14, әйдә тан бер. Тани Камилә тизрәк. Әйдә тан бер. Тани Тизрәк. әйдә тан. 7, Камилә 4, Тан бер тапкыр 2, 1. Булды. Камилә йөгереп торма. Adile. Тизрәк. Руслан, давай. Şap. Adile. Eyde tizrek Adile. Eyde. Ruslan. Eyde tizrek. Хороший тигәе. Просто калды. Шап. Давай, Руслан, давай тизрәк. Әйдә, Икенче турда безнең катнашучыларыбыз үзләренең уен вакытында хис кичерешләрен ярайда соңрак язабыз. Уен вакытында үзләренең гафу итегез, без монда тапшыру яза иде, китеп тора алмассыз микән? Уен вакытында катнашучылар үзләренең хис кичерешләрен сөйләргә тиешләр иде. Киттем артта. 3нче дубль язабыз. Әйдәгез, яңадан язабыз. 3, 2. Туктап тор, Йосыф. Менә шулай. Ашыккан кеше ашка пеше, ашыкмаска кирәк. Башта алар җиңделәр, аннары җиңелделәр, аннары җиңделәр. Сезнең белән дусларыбыз киләсе атнага кадәр дип сау булашабыз. Сау булыгыз. Ә хәзер иң кызык рубрика. Тапшыру вакытында булган иң кызыклы хәлләр, дөресрәге ляплар. Алар янына егылулар да керә. Смотри, носкиң төшеп кала торган түгелме? Кирип киткәч, әкрен генә салып, кулыңа тотып торасың, потому что югалган бар носкилар, ладно? Если найдешь там чьи-то, там, вот еще. Так, 3, 2, айда! Eyde tizrek. Эй, это монтажер. Это не ставь голос. И киттек!
Bilmedik. Çünkü Agert ezgine neydi? Azrak kına kıngırav oldu. Çünkü bir kısta buldu. Biz uymak topşuruğunda neler gene kılamıyız, neler gene işlemiybiz. Bizde türlü kızık haller de bulgalı. Mesela türlü laplar. To'xtag'iz Ali, bizning hozir yanğına lap bo'lmadimi? Mening kepka durust kelgandimi? Durustmi? Qora qizali birarigiz kepkam durust keldimi? Hozir Almiraning nechik bo'ldirganini qaraymiz. Sharni mana shulay bizning sharimiz o'shibda ketdi. U buna birda qo'shasi kelib turgan nechap tatar malaylardan. Ayda qo'lingda tutib tur. Bunda qishqan bit. Motor deb o'tirag'iz, Ruslan. Kamera tushirib o'tirabit. Nishkarim, ko'zlaringni sol kelmini menga. To'pni qoldirasiz. Oh, kelmanda. Oh, birinchi turdan ozgina yugurib borib qo'y qo'yibsan. Маленькие собаки не любят маленьких детей. Да. Shu aydagiz 1 2 5 ketdik. Uymaq topşuruğu deyə bilin sizin göz aldığınızda нәрсе келе. Məsələn, əbilərinizin oyuna uymaq şara көрмə degan sözlərimi? Əgər də andıy fikirlər ikənсізден бик qızğanış. Uymaq topşuruğu sportqa boy bulğan topşuruğu. Biz onda sikirəbiz, rəxətlənib vaqtını үткәрәбез, төрле qızıqlı vaqıqalarga da aşırıbız. Lakin onların köpləri bizning laplar papkasına kirib ketə һәм ondan çıxmırlar. Lakin biz sizə bugün onlarını күрсәтергә булдык. Әйдәгез әле бергә лап карыйк. Туктагыз әле монда лап булдымы? Лап булдымы? Әйдәгез яңадан төшерәбез. Яңадан. Аха. 1 2 3 Ля-ля-ля-ля-ля. 8. Мальчик, не ходи. 9. Әйдә 9. Иди тизрәк. Йосыф. Безнең Йосыфны йөгерүенә карап инде балалар да килеп йөгерергә телиләр. 10. Әйдә тизрәк. Шаян балалар, сез инде куллар белән шәбәкләргә тиеш булачаксыз. Күрми инде ул ничә икәнне, бик яхшы итеп бәйләнгән. Ә сез безнең тансылуга ярдәм итә алачаксыз. Мәсәлән, уңгарак, сулгарак дип. Без булдык. Подождите, комар кусается. Руслан. Ә менә кем җиңгән соң? Әйдә, әйтегенде. Кем җиңгән? Зеланд. Кем җиңгән? Зеланд. Кем җиңгән? Зеланд. Ә киләсе турда кем җиңә? Зеланд. Җиңмисезме киләсе турда? Җиңмисезме? Яңадан сорыйм. Ә килә 3 2 1. Ә киләсе турда кем җиңә? Без. Яңадан без командасы барлыкка килде. Кем җиңә? Нурмы әллә Зеландмы? Нур. Берсе кычкырса, икенчесе көтеп тора, икенчесе кычкырса, икенчесе көтеп тора. Ya hazır. Тыңла. Алга быстрее алга. Алга. Ә мин вакытны куштыммы? Камил, токтап тор. Үзем дә куркып киттем. Камил, мин вакытны куштым. Әйдә башла дидемме? Әйттемме, ничек егетләрне тыңлыйсың? Әйттем бит, башта тыңламый тор дип. Яңадан әйләндерәбез 3нче тапкыр, 3нче дубль. Так, все, хватит. Әгәр дә син безнең уймак тапшыруыннан әле карап туймагансың икән, син безнең YouTube каналында яки инде Шаян ТВ сайтына кирип, уймак тапшыруының алдагы серияларын карый тора аласың. Ә без синең белән киләсе атна кадәр дип саубуллашабыз. Пока!